илебездәге барган вазгыятны барыгызда белә инде. Безнең инде специальный военная операция бара. Безнең илебезнең халкы инде, безнең Кукмара халкы анда актив рәвештә катнаша. Шул сәбәпле соңгы вакытта инде күрәсен кайбер кешеләргә безнең илнең экономикасын җимерергә кирәк инде. Безнең илдә паника кузгатырга кирәк. Шул сәбәпле инде бездә терактлар булдырыла. Инде кайбер кешеләр шуларга ияреп, шул терактларга ияреп инде артык каты бдительность дип әйтмәс идем инде, ниндидер булмаган, тузга язмаган әйберләрне сөйләп, шуны төрле мессенджерларга җибәрәләр, үзләренең группаларына җибәрәләр. Инде ул үзегез беләсез, мозаика шикелле җыела. Менә безнең инде на фоне того, что кичә булды Алабугадагы промышленностька бит инде безнең күп зыян китерелде. Шулай ук Нижнекамскида безнең беспилотный летательный аппарат тоже төшерелде дип әйтергә кирәк инде, хотя зыян китермәсә дә. Менә шушы фонда инде безнең кайбер кешеләр үзләренә игътибар күрсәтер өчен инде аңлайм, или инде үзләре курыкканнан ялгыш информация топма, мозаика шикелле төрле җирдән информация җыеп инде халыкка булмаган әйберне җиткерәләр. Инде бу безнең халык арасында паника куптара. Инде кешеләр бышыла башлар, балаларны мәктәпкә җибәрик микән, әкәсе шундый хәл икән, Кукмарада мәсәлән шундый кеше йөри икән дип инде, шундый летательный аппарат күргәннәр икән, нәрсә дип инде минем андый кешеләргә мөрәҗәгать итәсем килә. Бу инде безнең атала фейковый информация дип, безнең митинде хәзер закон бар бит инде, закон об информации и информационной технологии дигән, аңа безнең үзгәреш кертелде. Шул үзгәреш нәтиҗәсендә инде безнең фейковый информация тараткан кешеләргә карата анда безнең кодекс административных правонарушениялар буенча 13.15 статьясы буенча часть 9, анда инде безнең каралган административ җаваплылык, анда бик зур күләмдәге штрафлар 200 меңгә хәтле физик кешеләргә карата инде. Инде әгәр дә кеше җиткергән менә бу фейковый информация аркасында безнең инде нидә булса объект инфраструктура эшләмәсе, эштән туктаса, анда или зыян килсә, или кемгәдер карата зыян килсә, инде зур зыян килсә, бу очракта инде безнең җинаять җаваплылыгы да каралган. Инде үзегез беләсез, менә бер уйлаганда вроде ниндидер булмаган әйберне просто җибәрдең генә группага, ә инде артыннан җинаять җаваплылыгы килеп җитәргә мөмкин. Шуңа күрә инде минем мөрәҗәгатем бар инде безнең Кукмара районы халкына, гомумән алганда безнең халкыбызга нинди булса тикшерелмәгән информацияны җибәрергә уйлыйсыз икән инде, тагын аңа нәрсә булса өстәп җибәрергә уйлыйсыз икән, менә шушының арты турында уйларга кирәк. Инде действительно бит инде кайбер кеше паникага бик тиз бирешә торган кешеләр бар. Алар инде бик авыр итеп аны кабул итәргә мөмкиннәр. Инде теге төрле нинди дә булса җинаять ясарга мөмкиннәр. Менә шушы сүзләргә ышанып инде бу инде үзегез беләсез, безнең теге ниндидер нациягә карата дагы каршы әйбер булып тора бит инде. Менә теге шундый нациядәге кеше шундый әйбер эшләгән икән, шулай иткән икән, шулай дип йөри икән дип әйтәм. Әгәр дә информация тикшерелмәгән икән, ул информацияны лучше инде нинди дә булса аккаунтларга, мессенджерларга бер кая җибәрмәскә кирәк, даже статуска да куймаска кирәк. Әгәр дә инде информацияның чынмы юк микән тикшерергә кирәк, аның өчен без бар, шулай бит инде. Аның өчен участковыйга мөрәҗәгать итәргә була. Алар безнең һәрвакыт элемтәдә дип әйтергә кирәк инде. Дежурчеттан шалтыратып сорарга мөмкин. Менә шундый информация бар, дөресме ул дип инде. Әгәр дә инде үзегез күргәнсез икән, нинди булса менә кораллы кеше анда әйтик инде, или бер шикле кеше күргәнсез икән, или нинди булса чатырган аппарат да действительно бу вакытта безнең дежурческә шалтыратып хәбәр итәргә була. Ничек тизрәк хәбәр итәсез, шул хәлдә тизрәк инде без аңа чара күрәчәкбез. Шуңа күрә инде минем мөрәҗәгатем шул, действительно булырга кирәк, бдительный булырга кирәк. Инде җин храфатларга, шундый имеш-мимешләргә, шундый каяндыр чыккан сүзләргә ышанмаска кирәк. Аның барысына тикшереп карарга була, шулай. Инде тикшермәгән килеш таратмаска кирәк инде аны. Минем әйтәсе килгән сүзем шул иде.